Балтач районы Иске Балтач авылында Бөек Ватан сугышы ветераны Әхнәф Масхар улы Масхаров гомер итә. Ул 18 яшендә 1944 елның гыйнвар аенда сугышка китә. Беренче Белоруссия фронты составында Белоруссияны, Польшаны азат итүдә, Берлинны алуда катнаша. Икенче дәрәҗә Ватан сугышы ордены батырлыгы өчен, сугышчан казанышлар өчен, Берлинны алган өчен һәм башка бик күп медальләр белән бүләкләнә. Сугыштан соң хәрби хезмәтен Кавказда дәвам итә. 1950 елның көзендә генә демобилизацияләнә. Тормыш иптәше Райна Гатуф кызы белән 3 бала тәрбияләп үстерәләр. Быел аларның бергә гомер итүләренә 70 ел. Рәхмәт туйларын һәм җиңүнең 80 еллыгында парлап каршылыйлар. Гомерләренең чәчәкләргә тиң чагы аларның хәтер дәфтәрендә иң карасы. Әхнәф абыйга бүгенге көндә 99 яшь булса да, ул шул елларны бүгенгедәй хәтерлим. Тик сөйләве генә авыр, күңелем тула ди Бөек Ватан сугышы ветераны. 49 ел, авыр ел, илдә бу сугышлар бара. Менә шул вакытта безнең яшьләргә кирәк иде. Мәктәптән китәргә туры килде. Китәргә ат та юк. Çünkü atlarının kuvvesi frontta, akvalanları oçlarıyla iten ederler bizi verildi. Tuğanı ederler ciğerlerinde. Dönün boyuna skoru gittiler. O skoruna kopkora 3 kilora un şu ki kişi ortana uzdırıp şabataki yeminde olmaya kuyarı ısıran bizne uzattılar. Kuyuzaga varıp жеткенше şabata tuzda, tüzüldü. Ufa varıp jettik tünde. Frontka uzak götürdüler. Şurada askerlerine ülgürmüler. Tünde kuzattılar, tünde işini kuzattılar indi. Front tırmışı şey tuğlu, kup tuğanlar, hedef buldular soğuşta. Üzerine ipteşler, hedef buldular. Burada tünne utlan yirga tıyla düşman sonra terörleşip yürüler. 15 yıllarda çeviriz. Soğuşta katnaşıl 4. Ukrayna frontunda başta verdiler. Sonra 1. Belarus frontunda Polşa, Belarusya üzerinden orada ticaret katlaştım. Birliğinden orada katlaştım. Bu arasında Sivas'tan Kuzey Yeşil Dağla suyu uğurlu sürüşlerine. Demek şu en birinci transport gerek. Yaşağı için, tırmış için transport olursa yaşayıp bula soğuş yamanla şeyinde olur. Әхнәф абый тыныч тормышта Бөрі дәүләт педагогия институтын тамамлап, хаклы ялга чыкканчы Иске Балтач урта мәктәбендә укытучы, директор урынбасары булып эшли. Хезмәт батырлыгы медале, РСФСРның мәгариф отличнигы билгесе һәм башкалар белән бүләкләнә. Әхнәф абый Масхаров иҗаты белән дә билгеле. Ул күп шигырьләр, җырлар, поэмалар авторы, 5 китабы нәшер ителгән. Хәзер аның язган 18-ләр дигән шигырен аларның туганы Зарафетдинова Лена Мидхәт кызы укуында тыңлагыз. Без 18 идек бер авылдан. Буразнада үскән малайлар. Авыл йөген салып безнең иңгә яуга киткән чакта агайлар. Арык иңнәр, ныгымаган билләр туган кырга кайнар тир куя. Көндән эштә кайнап яшүсмерләр хәтәр сәфәрләргә көчия. Без 18 идек, 18ләр. Таралышып төрле фронтка, утка, суга кирип үтәдек без. Ни буйра язмыш ир атка, атакага, алга, ура дибез. Үзебезгә бары 18. Яу яланы бәйге кыры түгел, һәр солдатка өлеш бер тигез. Өстебездән зың-зың кургаш уча,
һәр адымда үлем сагалый. Дошманнарга төбәп үзә суга, кичә урак урган яшь малай. Без 18 идек, 18ләр. Яу кырында ауды күбебез. Шатланабыз бүген тыныштанга, җиңү яулап кайткан дүртебез. Хәтерлибез язын шул дәверне, канлы елгаларның ташуын. Күрмәсеннәр дибез. 18ләр яу туплары кабат шашуын. Әхнәф абый Масхаровның казанышлары, шулай ук гомер буе укытучы булып эшләгән, тылда күрсәткән хезмәтләре өчен Бөек Ватан сугышы ветеранына тиңләштерелгән хәләл параның зур ярдәменә бәйле. Әле дә алар бер-берсенә терәк булып, балаларының игелеген күреп яшиләр. Күптән түгел генә Балташ мәдәният йортында Әхнәф абый Масхаровның иҗат кичәсен үткәргәннәр. Шул уңайдан аның кызы Резиданың әйтер сүзләре бар. Мартта әтиебезгә Мазхаров Әхнәф Мазгар улына 99 яшь тулды. Форсаттан файдаланып, әни-әти балалар исеменнән рәхмәтләребезне белдерәсебез килә. Балташ район мәдәният сарае, Балташ район китапханасы җитәкчеләренә, хезмәткәрләренә шушы датага багышланган иҗади кичә өчен. Шундый хөрмәтле мөнәсәбәт безнең өчен бик кадерле. Кичәнең катнашучыларына аерым рәхмәт. Композитор һәм җырчы Эльвира Хаматнурова, сез әтинең шигырьләренә икенче тормыш бүләк итәсез. Без сезнең ихлас, табигый чыгышыгызны бик яратабыз. Алла бирсә алда яңа җырлар булсын. Амин. Язмабызны да Әхнәф Масхаров сүзләренә аларның якташы Эльвира Хаматнурова язган һәм аның башкаруында гармончы җыры белән тәмамлыйбыз. Рәхмәт сезгә, ватаныбыз батырлары. Горурланып сезгә дәшәбез. Һәр мизгелдән яшәү яме табып, сау сәламәт булып яшәгез. Уйнап сайрады гармоныңа, былбыл сәнләр сәнләле.